Балалар, иртәгә эшкә барасыгыз бар, йоклagыз инде, соң бит. Хәзер әби, менә почтаны гына карыйм да. Мин бераз яңалыклар караштырам әле. Ярар, балалар, үзегез беләсездер. Без йокларга ятабыз. Тыныч йокы. Тыныч йокы, әби. Тыныч йокы, әби. Вәли, син яңалыкларны кайсы сайттан укыйсың? Миңа матбугат.ру ошый. Барлык басмаларның дайджесты ул. Яңалыклар бирелә торган яхшы сайтлар бар инде. Tatarinform.ru, Azatlyk.org, Intertat.ru. Ә мин һәрбер газетаның электрон сайтына кирип чыгам. Анда иң яхшы язмаларны бирәләр. Алай да була, әмма вакыт күбрәк кирәк. Җәмилә, кара әле. Компьютерлар барлыкка килгәнче нишләделәр икән, ә? Нишләсеннәр? Кәгазьдән укыганнар. Үзебезнең Сабантуй, Көмеш каңгырау газеталарын, Ялкын, Салават күпере журналларын укыганны оныттыңмы ни? Әйе, күңелле вакытлар иде ул. Аларны әле дә кайтарып була. Әнә, бабай белән әби күпме газета, журнал әзерләп куйган. Кара әле. Чыннан да, әби белән бабай һаман да газета укыйлар икән бит. Нигәдер моңа кадәр игътибар итмәгәнмен. Җәмилә, кил әле. Кызык әйберләр бар монда.